Hayırlı kеш efirde яңалыклар студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Техниканың дұрыс соқланамы? Ауыл қожалығы министрлігі вәкилләре техниканы соқлауға қою тұрышын қарый. Балалар игілік қылуына еш рәвеш итеп сайлый. Мәктәп оқушыларын волонтерлар сафына кабул итәләр. Эшли дә беләбез, тапкырлыкта да сынатмыйбыз. Авыл җирлекләре шаянлыкта һәм тапкырлыкта ярышты. Ә хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Авыл хуҗалыгында кышлату бара, басу кырларда эшләр тәмамлану белән техника кышкы саклауга куелды. Техниканың ничек саклануы да мөһим. Бу атнада Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов җитәкчелегендә комиссия техниканың ничек саклануы һәм ремонт барышы белән якыннан танышты. Район хуҗалыкларында 300 трактор, 100дән артык ашлык суктыру комбайны, 5 төрлек азык әзерләү комбайны исәпләнә. Моннан тыш эшкичләр, культиваторлар, турмалар да бар. Киләсе сезонга әзерлек максатыннан хуҗалыклар бүгеннән үк ремонт алып бара. Төнесендә дә техниклар хранениягә куелган. Бүгенге көндә күпмеләр төнесендә ремонт эшләре бара. Безнең инде тормыш эшләре бүгенге көндә тормыш ремонтлау 73%-ка башкарылды. Бетте дисәк тә була. Шу көннәрдә бетә. Шуның белән бердән шәшкеш, көлтиләр, аерым агрофирмаларда трактор ремонты да башланып китте. Моның өчен бөтен мөмкинлекләр бар, запчастлар бар. Гаражлар җылытыла. Районда күпчелек техника яңа, шулай булгач ремонт эшләре дә артык зур чыгымнар сорамый. Белгечләр Август Мөслим агрофирмасының һәм Исламов фермер хуҗалыгының техника паркы ныклы булуын билгеләп үтте. Мөслим районы инвесторларга бай, ашлама зәргә кирәк түгел. Дистопливы ягылык эзләргә кирәк түгел, запчастлар бар. Менә бөтен ниләрне карап чыктык сезнең инвесторларыгызда. Сезнең инде монда Август Муслим инвесторы. Техниканың саклауга куюның да үз таләпләре бар. Ул чистартылырга тиеш, комбайннарның кыйммәтле узеллары, механизмнары һәм ременнәре алынырга, агрегатлар полиэтилен белән капланырга тиеш. Тәгәрмәчләрне агарту таләп ителә. Бу яктан Абзала фермер хуҗалыгына тел-теш тидерерлек түгел. Тәгәрмәчләр җир белән тиергә тиеш түгел, күтәртелеп куярга тиеш. Или агартылып, менә или августта шикелле капчык белән каплатырга тиеш. Ул инде нәрсә өчен кирәк? Кояш нурлары покрышканы ашамасын өчен кирәк инде. Әгәр дә инде крытый токта була икән, менә Лиза кешенең ангар эчендә торганда инде бер дә кирәк түгел, капларга кирәк түгел, чөнки кояш анда төшмәй инде. Монда инде бүтән узилларын җуып, жатканың инде режиссер аппаратларын майлап куярга кирәк. Бу атна буе бөтен республика буенча безнең министрның урынбасарлары, безнең профильный оешмалар, алар бөтенесе шулай менә комиссия йөриләр карап, аннан соң без инде үзебезнең нәтиҗәләрне ясыйбыз. Кайсы районда ничек эшләнгән, начаррак булган районнарда министрыбыз бу сорауларны президент каршында әйтеп, главаларга мөрәҗәгать итеп, менә шундый эш алып барыла. Министр урынбасары хуҗалыкларның эшчәнлеге белән дә кызыксынды. Авыл хуҗалыгы формированиеләре җитәкчеләре Рафаэль Фаттаховка үзләрен борчыган проблемаларын да җиткерде. Римма Абзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Ярминкәләрне халык көтеп ала. Үзәк мәйданда оештырылган авыл хуҗалыгы ярминкәсендә шәхси эшмәкәрләр, крестьян фермер хуҗалыклары, агрофирмалар үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итте. Сатып алучылар да күп иде. Халыклар бердәмлеге көне һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көне уңайыннан оештырылган бәйрәм ярминкәсе аеруча оешканлык белән үтте. Сатучыларның күп булуы сайлап алу мөмкинлеген тагын да арттырды. Бу ярминкәдә дә халыкка күпләп ит һәм сөт продуктлары, балык, бал һәм башка әйберләр тәкъдим ителде. Ярминкәгә төштек, Варашбаш авылыннан ярминкә бик матур, бөтен нәрсәләр дә бар. Әйберләр ала башладык менә. Исән-сау яшәргә ятсын. Ярминкәгә килүчеләр ит сөт ризыкларына түгел, җиләк-җимеш, үлән чәйләрен дә яратып алды. Ярчаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән килгән эшмәкәрләр кием-салым, җылы йөк-башлар, итек һәм пималар белән сату итте. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ират кулы тигән һәр нәрсәгә фәрештәләр канаты белән кагыла диләр. Мөслимдә яшәүче Җәмил Вилданов ясаган әйберләрне күргәч шушы әйтем искә төшә. Үз куллары белән матурлык тудыручы райондашыбыз белән Лилия Шәймиева таныштыра. Мөслимдә әллә нинди оста кешеләр бар. Шуларның берсе Мөслим авылында гомер кичерүче Җәмил абый Вилданов. Ихатадагы һәр нәрсәгә аның кулы тигән. Менә бу таганнарны да Җәмил абый үз куллары белән ясаган. Озак еллар район газ эксплуатация хезмәтендә эшләүче Җәмил абыйның куллары алтыннан диярсең. Пөхтәлек бөркелгән ишек алдында һәр нәрсәнең үз урыны бар. Балачактан килә инде бу шөгыльләр миңа инде. Анда барсы да шул әткәйдән дигәндә, әнкәйнең тәрбиясе, сабырлыгы инде әткәй инде безгә сакыллык шул торы инде шул техника белән
колхоздан индер нәрсәләрдер уйлап чыгару өстендә дигәндә эшләде инде. Аннан соң инде мин шунда эшләп йөргәч, колхозда инде уны бетергәч, армия барып кайткач, байтак кына шунда эшләп йөргәндә инде. Шунда техникалар жасап мопед моторынан, шунда анан пускачтан, шунда зит моторларынан төрле шунда ясаштырган булды инде. Ират кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип юкка гына әйтмиләрдер. Тимердән әйберләр ясау белән кечкенәдән шөгыльләнә райондашыбыз. Соңгы елларда Җәмил абый шәхси хуҗалыкта кулланылучы техникалар ясауга өстенлек бирә башлаган. Узган ел җир сөрү һәм җир тырмалау агрегатлары, мототехника, мини-трактор ясаган. Мотоблок чыкты бит инде инде. Ул безнең якка соңрак килде мотоблоклар. Ondan sonra yine motoblok bilen ne bulmayı, motoblokun gerçekten bakışlarını bilgeçe, действительно bilgeçe indi ol. Ondan sonra yaş bargan selametlik de var aslında, uzun sete başlıyor. Ondan sonra metot tutale, bir teknik iş yapıra gerek aldı. Uzundan giderini jip, bütün mazgada degende başmayın uylatıp, şuraya sap karadı bindi. Кулы эш белгәч, әллә нәрсәләр ясарга сәләтле Җәмил абый. Менә бу үзенчәлекле урындыкны ул машина детальләреннән җыеп куйган. Bu urundukla ben uzun güllap taptım. Bu jengil maşinadan pırjınaları uralıp jireydi. Malaylardan kalgan. Şu diskini kistim de ekirengine bilen de oyağım kuyatırgan jeri varams bitsen. Orka tarafı işler var ya, ondan alıp attım. Oturasın da, şu uylanıp oturasın, tağın irtege nerse yasarga miken deyip. Җәмил абый районның газ хезмәт идарәсендә авария хезмәте машинасын йөртә. Оешмада да үз кеше ул. 300 елдан артык эшләү дәверендә кемнәр генә аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать итмәгәндер. Onun indi neyin zapyaslarında metalon operasında alasın indi. Devletle indi ol şalada parasını satılarlara alay bir kıymet tugul. Үзең инде не кирәк, мощностьта шундый табып була инде. Җәмил абый бу җәйгә яңа төр техника ясарга планлаштыра. Кирәкле деталь һәм запас частьләрне ул кибетләрдән дә сатып ала, заказ белән дә кайтарта. Шулай инде, кулы эш белгәннәр таулар күчерә ала. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшьләр үзәгендә игелек уяды волонтерлар хәрәкәте эшли. 17 ноябрьдә волонтерлар хәрәкәте белән танышу максатыннан Михайловка мәктәбе укучылары мизгелгә килде. Волонтерлар киң күңелле, мәрхәмәтле тормышның кызыгын табып ярдәм итәргә омтылучы кешеләр. Волонтерлык ул миллионлаган кешенең үз теләкләре белән игелек эшләргә омтылуы. Бу хакта укучылар да яхшы хәбәрдар. Я считаю, что волонтеры – это люди с большим сердцем, и в наше время очень важно быть волонтером для того, чтобы украсить наш мир добром, сделать этот мир более добрее и помогать людям. Я думаю, что волонтеры – это очень хороший поступок. Это быть волонтером – это уже достижение. В наше время волонтеры – это большие люди, в которых мы нуждаемся. Булыша торган җиргә бәхетлек бирәләр, шатлык, чисталык җирне ясыйлар. Минем әнем волонтер булганы бар, ул посадкаларны эшләгәне бар, ул җирне чистарта иде. Минем үземнең дә булашасы килә кешегә. Волонтер ул кушканнарга кушмыйчы, ихлас күңелдән ярдәм итә торган кеше, мине волонтер булып ук башларга кирәк, кичкенә чактан ук, кичкенә чак, яшь чак һәм өлкән булгачта волонтер булырга кирәк. Чыннан да, волонтерлар бик кирәкле кешеләр. Үз эшләрен ташлап, мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итәргә бөтен кеше дә килә алмый шул. Чын-чынлап игелекле һәм ярдәмчел кешеләр генә чын волонтерлар була ала. Кемнең дә булса ярдәм кирәк булган кешегә, нинди дә булса мәсьәләне хәл итәргә ярдәм итүче. Ихлас күңелдән шушы эшкә алынучы. Кешенең эчке дөньясы матур булганда гына ул ярдәмгә мохтаҗ кешегә ялмаса алда торган бурычларны хәл итүгә алынырга мөмкин. Дети наши, учащиеся Михайловской школы, знают, что такое волонтерство, потому что они сами занимаются оказанием помощи престарелым. Они приносят воду, они помогают им по хозяйству. В то же время большую роль оказывает, например, при подготовке и к праздникам, очистка памятников. Бу чарада укучыларга волонтерлык хәрәкәте турында видеороликлар да күрсәтелде. Мизгел яшьләр үзәге җитәкчесе Зөлфия Фатыйхова үз чыгышында укучыларга волонтерларга кабул итү район челленджи нигезләмәсе бәйге шартлары белән таныштырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим сәнгать мәктәбенә яңа рояль кайтты. Шул уңайдан сәнгать мәктәбе кичә дә оештырды. Бәйрәм төсен алган кичәдә төп игътибар классик музыкага бирелде. Район сәнгать мәктәбенә Yamaha маркалы 1 780 000 сумлык яңа рояль кайтканчы,
Район сәнгать мәктәбенә йөрүче балалар 50 еллык тарихы булган менә шушындый рояльдә уйнадылар. Рояльне тәкъдир иткәндә символик кызыл тасманы мәктәпнең иң сәләтле укучысы, фортепиано классында укучы 8 яшьлек Әмин Гәрәев белән Айгөл Фәттахова кисте. Инде мәктәбебезнең чыннан да материал техник базасы инде искергән. Безнең роялебез 50 еллык тарихы бар иде. Инде менә бүген көндә шундый рояль булу мәктәп укучылары өчен дә, укытучылар өчен дә зур мөмкинлекләр бирелә. Киләчәктә инде тырышып балаларыбыз шөгыльләнер, конкурсларда зур үрләр яуларлар дигән өметтә калабыз. Мин сәнгать мәктәбенә барырга бик яратам, миңа анда бик ошый. Анда миңа бик рәхәт, бик кызык. Син фортепиано бүлегендә ничә ел укыйсың инде? 3 ел. Урайга мин йөрим уже 4 ел. Җырга йөрим тоже 3 ел. Безнең оногыбыз Гәрәев Әмин музыка мәктәбендә инде 4нче елын шөгыльләнә. Бик яратып йөри. 5нче класстан алып килгән идек. Бик тырышып, бик яратып йөри. Укытучылары Рунар абыйсы, Алеся апасы шул кадәр хөрмәт итә алаларны. Мәктәпнең фортепиано бүлеге җитәкчесе Алеся Абдуллина кул астында 4нче елын шөгыльләнүче Әмин Зайчик әсәрен уйнап күрсәтте. Укучыларыбыз бүгенге көндә фортепиано белән яратып йөриләр. Аларның саны бүген барлыгы 33, шуларның 9-сы менә агымда уку елында кабул ителгәннәре. Без инде ышанабыз шушындый тудырылган мөмкинлекләр балаларыбызга шөгыльләнергә тагын да яңа мөмкинлекләр бирер, аларның теләкләрен арттырыр дип. Профориентлашу максатыннан әлеге чарага Мөслим гимназиясының 1нче сыйныф укучылары да чакырылган иде. Алар да бәйрәмне тамаша кылды. Районның балалар сәнгать мәктәбендә бүген 7 бүлектә 372 бала шөгыльләнә. Аларга 23 укытучы белем бирә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә мөслимләр шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесенә җыелды. Авыл тормышыннан яратып көлүләр, тапкырлыкта ярышу, төрттөрүләр белән барган бәйгене үз итүчеләр күп икән. Катнашучылар арасында да яшьләр генә түгел, өлкәнрәкләр дә аз түгел иде. Шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесенең иң күңелле мизгелләре алдагы сюжетта. 13 ноябрь көнне Сыйфа Басырова исемендәге район мәдәният йортында шаяннар һәм тапкырлар хәрәкәте үз җанатарларын җыйды. Зона турларында уңышлы чыгыш ясаган Симәк, Түбән Табын, Метрәй, Вәрәшбаш, Иске Карамал авыл җирле командалары юмор һәм сатирада көч сынашты. Гомумән шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе уеннарында бу елны безнең район күләм 16 авыл җирлеге командасы катнашты. Һәм инде алардан иң-иңнәрне сайлап алып, 5 команданы без бүген район мәдәният йорты сәхнәсендә сынаячакбыз. Шулай ук уеннарга бераз гына кызык төсмер өстәү йөзеннән без инде танылган блогерларны Шушы КВН мәктәбе үткән егет-кызларны чакырабыз. Бүген дә андый кунагыбыз бар, Мөслим кияүе, Рәмис. Минем монда туганнар бик күп яши. Икенчедән, хәзер инде уже иң зур икенчедән дип әйтим, минем хатыным шул якныкы. Вот, әби бабай монда. Божай. Вот, и һәм дусларны күп минем монда. Командалар тамашачыга онытылмас күңелле кич бүләк итте. Районыбызда өметле, талантлы яшьләр бар, һәм алар һаман үсә, шомара гына бара. 2005 елдан ук оешып килгән команданың без дәвамчылары булабыз инде, яшь поколениесе. Мин бик шатмын бу бәйгедә катнашуыма, финалга чыктык. Мин үзем инде юмористик тапшыруларны бик яратам. Һәм инде шушы КВНны калдырмаска тырышабыз, инде карарга тырышабыз. Бит инде Метрей командасы өчен җанатам, Метрей кырмыскасы һәм инде башка командаларга да уңышлар, әйбәт кенә чыгыш ясасыннар. Без КВНны бик яратабыз, анда юморлар алып була, үзебезгә әзрәк веселье алып була. Без бу чарага Пушкинский карта ярдәмендә килдек. Без ул карта ярдәмендә төрле концертларга, бәйрәмнәргә йөри алабыз. Беренчелекне Метрей кырмыскасы командасы яулады. Икенче урында Вәрәшбаш авылының Кәҗәкәйләр һәм Иске Карамал авылының Әшәке малайлар командалары. 3нче урынга Түбән Табын җирлегенең Дөбер Шатыр командасы лаек булды. 4нче урында Симәкнең Шаяннар командасы. Җиңүчеләр район мәдәният бүлеге дипломнары һәм акчалата сертификат белән бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көне билгеләп үтелә. Кояшкай балалар бакчасы бәйрәмне иртәрәк үткәрергә булды. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бәйрәм шалкан әкияте белән башланып китте. Беркенең дә күңеле китеп калмады. Чөнки әкиятне әзерләгән рус телчесе Индира Хисамиева 20дән артык баланы әкиятте катнаштыру җаен тапкан иде. Песню я твою послушаю, а потом возьму и скушаю. Балалар әниләренә иң матур җырларын, бию һәм шигырьләрен бүләк итте. Көннең яктылыгы кояшта булса, җир йөзенең гүзәллеге әниләрдә. Бәйрәмдә катнашкан һәр әни үзенең баласына ни дәрәҗәдә кирәк икәнен тойды. Бүген безнең Кояшкай балалар бакчасында әниләр бәйрәмен үткәрәбез. Безнең әниләр бәйрәме инде ул әниләрне, балаларны бер-берсе белән якынлаштыра. Без әниләребезне чакырдык. Без бәйрәмдә аларга балаларның чыгышларын матур итеп күрсәтәчәкбез инде. Әниләр бәйрәмен без һәрвакыт көтеп алабыз. Һәрбер бәйрәмнәргә һәрвакыт килергә тырышабыз. Балалар безнең һәрвакыт үсәләр. Һәрвакыт белемнәре дә арта. Һәм үзебез шул бәйрәмнәрне күргәч, балаларыбыз белән горурланабыз. Без бик бәхетле инде алар белән. Дөньяда әниләрдән дә газиз һәм изге зат юктыр. Бу көнне әниләр күңелләрендә булган барлык борчу мәшәкатьләрне унутып, рәхәтләнеп ял итте. Без акыллы, тәрбияле, сәламәт булсын өчен гомер буе тырышалар, кызганмый бөтен көчен. Ни сүзе чылата, балам дип йомшак дәшәләр, борчуларны тарата. Бәйрәмнәрдә кешеләр бер-берсенә бүләк бирә. Бу бәйрәмдә исә иң зур бүләк балаларның яңа һөнәрләре һәм җылы теләкләре булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 13 ноябрьдә ДОСАФ региональ иҗтимагый оешмасының район бүлеге ир-атлар арасында волейбол ярышы үткәрде. Бәйге ДОСАФ кубогына оештырылды. Ярышлардан безнең репортаж. Бу бәйгедә барлыгы 9 команда көч сынашты. Ярышларга Әлмәт һәм Сорман районнарыннан да командалар килгән иде. Без Мөслимгә постоянно киләбез инде, Мөслимләргә бик зур рәхмәт. Безне чакыралар. Нинди ярыш үткәрсәләр дә безне алай чакырмыйча калганнары юк. Волейбол белән мин уже мәктәптән бирле шөгыльләнәм инде. Бәләкәй классларда уйный башлаганым. Һаман уйныйбыз. Занимаюсь достаточно давно, со школы, наверное, начинал. Как-то класс, наверное, 7-го. И так получилось, что когда поступил в ОПТ, в Альметский политехнический техникум, также там занимался профессионально. Занял в Казани первое место, то есть по Татарстану, чемпион Татарии. Спорт обожаю, тем более волейбол. Мен инде күптәннән волейбол уйныйм, 3-нче класстан бирле. Башта авыем өйрәтте, аннан соң үзем әкренләп өйрәнә башладым инде. Шулай хәзер инде 7 ел инде төрле ярышларда, спорт комплексларында. Районда волейболны популярлаштыру, әлеге уен төре буенча көчле командаларны ачыклау, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатыннан оештырылган ярышта командалар актив булулары белән аерылып торды. Икенче ел мәҗәтләр инде бу әйберне ишетәбез. ДОСАФ белән электән без автосессияларда һөнәри ярышта катнаштык, инде спорт буенча да бергә катнашалар. Һәм спорт төрләренә ныграк карыйбыз, чөнки егетләргә армия барганда һәрвакыт үзләренең ныклыгы, сәламәтлеге кирәк. Бу максат инде спорт Мөслим районында развивать итәргә. Мин волейбол ярышларын бик яратам, чөнки ул динамичный. Киеренке уенның нәтиҗәләренә килгәндә беренче урынга Әлмәт районының система сервис командасы лаек булды. Икенче урын Сорман командасына бирелде. Ә мөслимлеләргә 3нче урын белән канәгатьләнергә туры килде. Җиңүче командаларга мактау грамоталары, статуэткалар тапшырылды. Беренче урынга чыккан әлмәтлеләр күчмә кубокны алды. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова, сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Доброе утро, сынок. Ты не забыл зубы почистить? Не забыл, что сегодня на тренировку? Так где моя спортивная сумка? А кровать заправил? И не забудь, пожалуйста. И не забудь.
Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря. Заплатить налоги. Платить налоги несложно. Добро пожаловать. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Татарстан президенті қаршындағы татар тілін саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясы тәкъдим итә. Гали Җәнәп шагыйрь циклыннан Илдар Юзеев иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә 20 декабрь филармония 18 сәгать 30 минутта башлана. Чакыру билетлары филармония кассасында. Рәхәт булачак диеп, яныңа килеп шушка, әгәр җырлый башласа, ышанма андый кышка. Башыңны бутап бушка йөрүче андый дуска кирәк түгел. Юк диген. Җавабың булсын кыска. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين Барша гылымнарыбызны тәрбия кылып торучы Аллаһ Раббыбызга хәмд сәнәләребез булсын. Безнең сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез бара бирсен. Пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә әйтә, мөселманның икенче мөселманга карата 5 хакы бар ди. Һәм иң беренче хак ул да исә аны каршы алган вакытта яки аны очраткан вакытта аның белән сәламләшү. Һәм нәрсә соң ул сәламләшү? Ничек без аны аңларга тиешбез? Һәм ничек соң без мөселманнар бер-беребезгә сәлам биреп каршы алырга һәм нинди сүзләр кулланырга тиешбез? Иң әүвәл исебезгә төшерик, бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям янына килде, бер сахаба килде һәм әйтте: "Ассаламу алейкум" диде. Пәйгамбәребез 10 дип әйтте. Шуннан соң килде икенче сахаба һәм әйтте: "Ассаламу алейкум ва рахматуллах". Пәйгамбәребез 20 дип әйтте. Һәм шуннан соң өченчесе килде һәм әйтте: "Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух". Пәйгамбәребез 30 дип әйтте. Һәм шуннан соң бу сахабалар гаҗәпләнделәр һәм сорадылар: "Ни өчен соң беребезгә 10, 20, 30 дип әйттегез, эй пәйгамбәр?" Һәм шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям җавап бирде: "Кемдә кем үзенең кардәшен очратканда "Салам алейкум" дип җавап бирә икән, анарга 10 әҗр савап языла. Ә кемдә кем "Ассаламу алейкум ва рахматуллах" дип җавап бирә икән, 20 әҗр савап языла. Ә кемдә кем камил рәвештә "Ва рахматуллахи ва баракатух" дип тагын өсте икән, 30 әҗр савап языла. Һәм ничек тәрҗемә ителәсең "Ассаламу алейкум" сүзе? Инде Аллаһның рәхмәте белән без мөселманнар буларак
Һәм безнең әби-абайларыбыздан әлбәттә ки килгән сәлам. Кайсысы шы динне тотып һәм аңлап бер-берсе белән «Әссәламу алейкум» дип очрашканда әйткәннәр. Һәм бу бит зур ниғмәт. Һәм бу бит бөек сүзләр бу җәмәгать. Һәм әйдәгез әле уйланыйк әле. «Әссәламу алейкум» дигән сүз ул да исә сиңа сәлам булсын. Ул да исә сиңа иминлек булсын. Хәерлелек телим мин сиңа дип без очрашабыз кеше белән. Әле аның белән сөйләшеп тә өлгермәдек, ул кардәшебез белән. Әле аның хәлен дә сорашмадык. Әле бәлкем хәтта ни өчен ул безгә килгәнен дә белмәдек. Әмма без аны иң әүвәл анарга телибез нәрсә? Иминлек. Менә бит нинди хикмәт. Нинди безнең динебез әле кеше белән күрмәсә дә исәнләшкән вакытта ук, күргән вакытта ук анырга иминлек һәм хәерлелек тели. Һәм шулай ук җәмәгать. Инде Аллаһы Тәгаләнең барыбыз да беләбез, исемнәре бик күп. Һәм Әссәлам дигән исем, ул шулай ук Аллаһның исемнәренең берсе булып тора. Һәм без шушы җөмләне әйткән вакытта, без шулай ук Аллаһның исемен зикр итәбез. Ул да исә Әссәлам дигән мәгънә, ул да Аллаһы Тәгаләнең иминлек дигән мәгънәсе. Аллаһы Тәгалә иминлек һәм хәерлелек тели һәрбер адәми затка бу дөньяда. Һәм Аллаһы Тәгалә гомумән үзе хәерлекне һәм бәрәкәтне тели һәрбер кешегә, һәрбер җан иясенә. Әмма кеше нәрсә тели, кеше нәрсә уйлый, һәм кеше нинди сукмаклар белән яши, нинди гамәлләр кыла, аларны күбесенчә без үзебез уйлап, фикерләп, гамәл кылабыз һәм сүз әйтәбез. Һәм шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать. Инде хакыйкатьтә әйдәгез күбрәк бер-беребезне күргәндә менә шушы хәерле сәлам белән сәламләшик. Бер-беребезне күргәндә үзебезгә хәерлекне телик һәм «Әссәламу алейкум» дип бер-беребезне каршы алыйк. Ничек Аллаһы Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, шулай ук безләргә, кешеләргә, кайсылары җәннәткә керәчәкләр, аларны каршы алыр, андагы булган сакчылар, ул да исә фәрештәләр, һәм әйтерләр «Сәламун алейкум тибтум». Сезгә сәлам булсын, сезгә иминлек булсын, хәерлек белән килдегез, кирегез дип каршы алачаклар. Кая? Җәннәткә. Һәм әллә без лаеклы түгелме? Һәм әллә безгә бу дөньяда шушы сүзне кулланырга кирәк түгелме? Әлбәттә ки кирәк. Һәм шуның өчен үзебез дә ошбу сүзне кулланыйк. Үзебезнең балаларыбызны да каршы алганда, мөселман кардәшләребезне күргән вакытта, аларга «Әссәламу алейкум» дип, сиңа иминлек булсын, хәерлек булсын дип, аларны каршы алыйк. Һәм инде ахырдан ике җөмләсе турында да мәгънәсенә төшенергә кирәк җәмәгать. «Әссәламу алейкум ва рахматулла» дигәндә, без әйтәбез Аллаһның сиңа иминлеге булсын һәм рәхмәте ирешсен. «Ва баракатух» дип тагын да камилләштерсәк, без шулай янарга бәрәкәт телибез. Субханаллах. Нинди ниғмәт шулай бит. Мөселман икенче мөселманны күргәндә «Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» дип әйткәндә, ул да исә әйтә Аллаһы Тәгалә сиңа иминлек бирсен, үзенең рәхмәтен ирештерсен, ул сиңа үзенең бәрәкәтен бирсен дип каршы алабыз. Нинди зур дуга шулай бит. Монда әле сәлам генә түгел, без инде каршы алганда аны дуга белән, хәерлек белән, матурлык белән каршы алабыз. Һәм шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызны иманнарыбызны нык кылсын. Һәр барчаларыбызны да мөселман кардәшләребезне, мөслим һәм мөслимәләребезне шушы сүзләр белән, шушы сәлам белән каршы алып, алар белән хәерле рәвештә сөйләшеп, аларга менә шу дугалар белән каршы алып, дөрес иттереп, хәерле рәвештә исәнләшергә Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп әйләсен. Субханакаллаһу ва бихамди, нашһаду ан ла илаһа илля ант ва настагфирука ва натубу илейһи.